Мин Катямы? Юк, син Катя түгел. Эх, Катя, сүз уңаеннан, син дә Катя түгел. Ярар, минем чират. Әйдә. Мин кызмы? Әйе. Мин оялчанмы? Нәкъ шулай. Оялчан түгел, йомыктыр. Тыйнак дип әйтик. Әйе, тыныч. Ә, белдем. Мин кыска буйлымы? Әйе. Мин Катя. Әйе. Ярар, хәзер кем? Маша? Әйдә, Маша. Мин малаймы? Әйе. Тыңлаусыз малаймы? Әйе. Мин Артурмы? Әйе. Кемнеңдер уйныйсы килми ахрысы. Дуслар, оныттыгызмы әллә? Безнең иртәгә тарихтан контроль эш. Мин монда укырга килдем, ә сез уйныйсыз. Ярар, кемнең чират? Борис, синме? Дуслар, Маша дөрес әйтә. Уен ул әйбәт, ләкин без беренче чиратта укыр өчен җыенабыз. Катя, тссс! Син тыныч һәм оялчан кеше, шаулама. Беләсезме, мин кыска гына вакытка Катя булдым. Һәм бу мәсьәләдә дә аның якта. Мин уенда Катя булмадым, ләкин ул дөрес әйтә. Мин дә Катя. Мин дә Катя. Ярар инде. Мин дә Катя. Ну ярар, хөрмәтле Катялар, мин Артур. Әйдәгез укыйк.